Менә бу 12 ел кыйнам, гадәттә. Мин инде 19-ы, 19-ы, 20-се, 21 көнне кыйнарга тырышам, 3 тапкыр елга. Мин һәркемгә дәген әйтер идем, менә керергә кирәк, коенырга кирәк. Менә анда кереп чыкканнан соң, суга кереп чыкканнан соң, ничектер энергия менә, бик каты энергия миңа ул ел буена җитә. Менә кемдер әйтә инде, мин суга кердем дә туңдым, авыртам, авыртырга мөмкинсең, суык тиергә мөмкин дигән. Менә ничә ел коенып, бер тапкыр да әле бер кемнән дә генә әле ишеткәнем дә юк, үзем инде тем более бер тапкыр авыртканым да юк, суык та тигәне юк. Суык инде барыбер, нишләсең инде. Бер генә чумсам, ача алмассың. Өч тапкыр. Мин бер генә чумдым, ата, син дә бер генә чум. Мага бер генә чумам. Өч тапкыр булдыңмы? Шөкер. Васька, ничек хәлләр? Ах, әйбәт, Аллага шөкер. Салкынмы? Чыккач әйбәт. Менә кергәндә генә салкын ул. Менә керергә курыкмаска кирәк, була калганы. Корреспондент. Все, да?